Марибулер авылында яшәүче Халиде Ахвали кызы Кадырова шушы көннәрдә 100 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Гасыр яшьтәшен котларга район башлыгы орынбасары Азат Ахмаджанов, Исәнсев авыл җирлеге башлыгы Иршат Салихов барды. Сине чын күңелдән котлыйбыз. Бер гасырлык шушындый матур юбилейың белән. Юбилей. Әйе. Сиңа чын күңелдән рәхмәт сүзләре әйтәсе килә. Шушындый матур ак әби булып матур дип яшәп ятасың бүген көндә. Балаларыңа бик зур рәхмәт сине караган өчен. Шуңа да сез күргән авырлыкны безнең балалар үзебезгә күрергә язмасын. Азат Ахмаджанов Халиде апаның иңнәренә җылы шәл салып матур теләкләр җиткерде. Юбилейга Россия Федерациясе президенты Владимир Путинның рәхмәт хаты, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның котлау открыткасы, район башлыгының күчтәнәч пакеты тапшырылды. Әни барыбызга да кадерле инде, без 5 бала барыбыз да әнине хөрмәтләп, карап торабыз. Бер мин генә түгел инде. Әнигә ныклы сәламәтлек теләп калабыз. Исән-имин, шулай матур гына яшәсен. Сезнең менә администрациягә, җирле үзидарә башлыгына барысына да бик зур рәхмәт белдерәбез. Халиде гомер буе Марибулер мәктәбендә башлангыч сыйныф укытучысы булып эшләгән. Лаеклы юлга чыккач та яраткан һөнәреннән аерылмый. Туган йортына әйләнгән мәктәбендә тагын 7 ел балаларга белем һәм тәрбия бирә. Халиде апа 4 баласының да беренче укытучысы булган. Әниләре биргән башлангыч белем белән алар алга таба да укуда сынатмаганнар. Әни безне әти белән бик тәрбияләп үстерделәр. Без кешенекенә тимәдек. Алай-болай нитеп йөрмәдек. Әнидән без һаманда куркабыз. Менә мин үзем лично әнидән һаманда эштән куркам мин әнидән. Бер гасырлык юбилей белән котлап, балалары анык-анык чаклары Халиде апага иң җылы матур теләкләрен әйтеп, газиз кешеләрен чәчәкләргә, бүләкләргә күмделәр. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.